ягым кая, bir ягым упкын, йөрәккә килеп кадалды, үткәне уккынан. Арыды, йөрәк арыды, миннән арыды, җыеп бар юкны, тыеп зар утыны. Мин сиңа кирәкмен, йөрәк, син миңа кирәк. Яңадан яшәргә өйрәт, яшәргә өйрәт. Жәлләтмим, көтмим ярдәмнәр ят тарафлардан. Бирмәдем, бирмим йөрәкне салып таптарга. Яңы йыр туа. Зифа Нагаеваның нисәнсе йырылыр? Тагыла кемнеңдер күз яшьтәре түгелер, күңеле сафланыр, яшәү көсе артыр. Ысын иҗаттың мәгънәһе лә шунда. Кисәкләп җыям йөрәкне, кисәкләп җыям. Кисәкләп җыям йөрәкне, кисәкләп җыям. Баян минем өчен бүтән нәрсә. Баян минем белән бергә булырга тиеш 24 сәгатьтә. Сәгать төнге 3-тә дә торып утырам, мин 4-тә мин шуңа күрә күп катлы фатирларда яшәмим. Үз вакытында мин Сипайловдан да шуның өчен күчеп киткән идем. Батарейкагалар иде. Төнге 3-тә баян алып утырсам, җырлап, җыр туган килеш, онытмас элек дип. Шуңа күрә менә шәхси йортта, авылда да үземнең шәхси йортымда анда бер баян утыра. Монда бер баян утыра. Ничек тә булса, бергә картаерга, тотынышып, җитәкләшеп, менә шулай бер-беребезгә таянып, терәк булып утырырга. Беренче, яни 6 яшьтә 2 рәтле чайка хромкасы алып кайтып бирде. Шу кадәрле юклык вакыт укытучы кешенең ничәмә эш хезмәт хакы айларын бергә алып кына була торган иде. Ул бик кыйммәтле була торган иде. Яни менә миндә ниндидер сәләт күреп, энекәшемдә дә сәләт күреп алып кайтып бирде безгә. Түгәрәк күлнең, менә бу түгәрәк күлне уйный башлаганда Түгәрәк күл буйларында җырлап, шушыны иң беренче чыгарган идем. Бармак меналай, тегендә кирип, монда кирип, сыздырып баянда уйнаган мәрхүм инде ул башкорт җиздән бар иде. Синнән нәрсәдер чыгачак дигән иде. Чыккан вакытларымны күрде, матур итеп яшәп инде. Беренче тапкырлар ул миңа ничектер мәхәббәт уятты. Аннар инде әни баян алып бирде. Авыргазы районы Гомәр авылында дәртле халык яшәй. Гармунчылары ла берәү-икәү генә түгел. Һәр яшь талантты колагыннан тартып дигәндәй үстерәләр. Алып баралар иде сәхнәдә авыл яшьләре концерт белән куялар. Башта утыргыч чыгарып куялар иде. Мин әле гәүдәгә әлләни түгел, ул вакытта бик бәләкәй идем, 6-7 яшьтә. Башта утыргычны чыгарып куялар, аннан арсын мине утыртып куялар да, алга гармунны куялар да, шуннан мин җырлап беткәч, уйнап беткәч, кул чабалар, туктамый кул чабалар, тукталмый кул чабалар. Мин төшәлмәгәнгә генә утырам. Алар мин кул чапканга рәхәтләнеп утыра диләр. Мин кемдер мине чыгып алырга тиеш, шуңа күрә утырам. Шуңа күрә мине алып кирип киткәнче төшереп утыргычтан кул чабалар туктамый торган. Күвәләк гөлләргә кунса гөлләр тиберәләр икән. Күвәләк гөлләргә кунса гөлләр тиберәләр икән. Ул да мине сагынганда күвәләгем түгәрәгем. Асыл кошым сандугачым җырлап җибәрәм икән. Ул да мине Авыл яшьләре дибез инде җырлар, шуларны җырлап йөрим, уйнап йөрим. Шул вакытта бер заман нидер яңа көйләр чыгара башладың ди әни әйтә. Син уйныйсың, чыга, мыңгырдап йөрисең, әллә нинди көйләр чыгарасың ди. Шигырьләр мин бәләки чактан яздым. Татар теле әдәбияты укытучым бик көчле иде, Шафига апа Исмәгыйлова бик күп хикәяләр авторы. Ул минем класс җитәкчесе дә иде. Беренче чиратта ул шигырьләремне күтәрде һәм Стен газета дигән әйберләр бар иде бит. Шунда һәр вакыт минем шигырьләрем дөнья күрә килделәр. Шул шигырьләр белән мыңгырдап йөргән әллә күпме җырлар шул бәләки яшь үсмер чакларда онытылып калган бер инде. Бала сак йырлары хәтергә уелмаган, нотага төшмәгән, онытылган. 8дә тамамлаган уку алдынгы Зифа Кызыл таң газетаһында басылган игъланды күреп кала. Өфләге 2нче ханлы музыка педагогия училищеһына укырга сакыралар. Күңелендәге хыялы дөрләп китә кызның. Әни әйтә, юк бер кайда бармыйсың. Унны бетәсең, 5-легә генә укыйсың, укытучы буласың. Безнең нәсел укытучылар булай иде тәрбия. Пионерның урысча газетен кире татарчага әйләндереп, укып әнигә сөйләп күрсәтмичә мин уйнарга чыга алмыйдыр идем. Кызыл таңны алдым, уртага, әни мин әйтәм, менә яртысы синеке, яртысы педагогия дигәне, менә музыкасы минеке. Шул яртысына гына мине җибәр әле, мин әйтәм, барып кына карыйм, 8нче сыйныфтан соң. Булар абый белән сөйләшкәннәр, җылый бит, җибәрик, барыбер кире кайта ул. Салдым баянны нигә, шартлатып чемоданны яптым да, бәләкәй генә гәүдә белән попуткага утырып, музыка педагогия училищесына, әнисез беркемсез
укырга керергә киттем. Шопен, Бетховендарда уйнаган кала кызлар араһына күбәләге менән барып инә Зифа. Роберт Заһретдинов итәкләгән кабул итү комиссияһын ихласлыгы менән арбай. Өфөнең 2нче һанлы музыка педагогия училищеһында маһир остаздарда белем ала. Аҙаҡ шул белемен туған яҡтарына Ауырғазыға ҡайтып, музыка мәктәбендә үҙ уҡыусыларына бирә. Музыка мәктәбе директоры була. Үҙе лә сәхнәләрҙән төшмәй. Халыҡ театрында төп ролдәрҙе башҡара. Укытучылар хорлары булдырдым. Музыка укытучысы булып эшләгәндә. Музыка мәктәбе директоры булғаш, ансамбльләр, дулҡын ансамбльләре. Бик күп хөкүмәт үткәргән чараларға килеп, шуннан имтихан тота торган идек, килә торган идек. Иң мөһиме, мин һәр театр язында, яңа спектакльдә, төп ролләрдә үземнең Гөлнара Галиева дигән әхирәтем белән, бүгенге көнне дә дуспыз Тамара Якуповалар белән матур ролләрдә чыгып, һәр язны без өчебез дә лауреат исемнәреннән калганыбыз бик сирәк булгандыр. Күңелендәге моң Зифаны туҡтауһыҙ ҙур сәхнәләргә әйҙәй. Йырҙары яңы киңлектәр һорап талпына. Республика смотр фестивалдәрендә уңышлы сығыш яһаган ижадсы баш ҡалаға күсергә ҡарар итә. Балалары инде итәктән төшкән. Ижадҡа ваҡыт иркенерәк. Мәҙәниәт һарайҙары, мәктәптәр, радио, ҡайҙа ғына эшләмәһен, йырҙан айырылмай Зифа Нагаева. Татар фольклоры түгәрәкләре балалар белән эшлим бит инде. Гөрләп торам, мәктәп 84-нче мәктәптә татар класслары ачылды. 107-нче мәктәптә фольклор түгәрәкләре. Шулай гөрләп торганда бер заманы Шәрык радиосы ачылып матур итеп балкып эшләп киткәндә мине музыкаль мөхәррир итеп эшкә чакырдылар. Әлфия Мәүлитовыз авырып китте. Алып баручыбыз эфиргә чыктым да инде. Сишәмбе көне иде, сишәмбе көнне эш башлама диләр бит инде. Әлфиябез чыкты бер атнадан. Менә китте шалтыратулар җитәкчелеккә, бер матур тавыш чыккан иде, кая куйдыгыз. Шуннан мине бабаян чакырып кертте дә, безгә биредә син ярты ставкага кул, монда хәзер инде фонд әйбәт, чык эфирга, безгә син эфирда эшләргә кирәк. Шәрык радиоһы тыңлаусыларының иң яраткан алып барыусыларының береһенә әйләнә ул. Күптә үтмәй маһир һүҙ оҫтаһын Башҡортостан дәүләт радиоһының яңы асылған каналына, хәҙерге Юлдаш радиоһына саҡыралар. Ул ваҡытта әле радио 2 тип атала. 20 йылға яҡын ғүмерен Юлдашҡа бағышлай Зифа Вәли ҡыҙы. Мин Зифа Нагаеваны Шәрык радионда эшләгәсә, үҙем белеп, ишетеп, һорап, үҙем саҡырҙым. Улар бер төркөм килеп инделәр беҙҙең радиоға. Жылый-жылый күчтем, зур бәхетем артынан күчкәнмен. Чөнки мин республика даирәсенә тавышымны чыгардым. Республика даирәсенә һәм тирә-яҡ өлкәләргә, соңдан безнең Юлдаш шул ҡәҙәрле менә 20 йыл бит хәзер гөрли Юлдаш исемен йөртә башлады бит инде. Хәйерле көн, хөрмәтле радио тыңлаусыларыбыз. Юлдаш тулҡындарында тапшырыуларыбыз дәвам итә. Бүген без сезнең күп санлы хатларығыз буйынса йәнә юғалту табышларым рубрикасына 517631 телефоны аша шалтыратулар көтөп ҡалабыҙ. Әлбиттә, дәүләт радионың шарттары икенсе битендә, талаптар икенсе. Һәм Зифа Нагаева башҡадан айырмашта үҙенең тауышы менән, үҙенсәлекле, яғымлы тауышы менән, матур тапшырыуҙары менән килеп инде. Тәүҙә ул ябай ғына албарысы булһа, аҙаҡтан үҙенең шәхси тапшырыуҙары менән шалып китте. Һәм мына юғалтыу табыштарын тигән тапшырыуҙарын әле лә хәтерләйем, ул бик популяр ине. Төрлө шыраҡлар була ғаиләдә, эфирға шығарға кирәк. Анда синең хәсрәтеңдә, анда синең давленияларыбыз күтәрелеп киткән чаҡта барыбер шығарға. Сүзен таба иде Тәнзил Абдуллина, жылыта күңелне. Шундан ауырып торғанмын да бер җибәрегез эфирға. Ана шунда тауышлы ашыланың, терелә ул шунда дигән Тәнзил Абдуллина. Зифа ул минем укытучым да, остазым да, ул минем туғанымнан якын бик ҡәҙерле кешем дип әйтә алам, чөнки инде ул мине эшкә генә түгел, тормошның серләренә дә өйрәтте. Мин бүген көндә дә Зифа апага ҡарап, аның өлгөрлөгөнә дә, аның барлык осталығына да хайран ҡалырлыҡ. Аның бер җыры бар. Минем кебекләре мин генә, синең кебекләре син генә, яки безнең кебекләре без генә, сезнең кебекләре сез генә дигәндә, ул ҡабатланмас шәхес, аны ҡабатлап та булмый һәм үзе дә шәп кеше дип әйтергә мөмкин. Уңа Ходай Тәғәлә һүҙ тылсымы биргән һәм музыкаль һәләт биргән аңа. Шуңа мына шул ике талант берләшеп, Зифаны бик көслө алып барыусыға әйләндерҙе. Мортаза Ғубайдулла улы бик Юлдашты матур ҡабул итә торған һәм бер ваҡытта Зифаны беҙҙең ләпелдәк ҡыҙы был ҡайҙа ул тип һораны, бер ваҡыт юғалып торғайны ул концерт эшләп бирелде. Теле матур бит инде, халыҡ бик яратып ҡабул итте. Хеҙмәтенә күрә хөрмәтеп, ябай тыңлаусы ғына түгел, үҙебеҙҙең етәкселәребеҙ дә матур итеп ҡабул итте һәм шуңа бүләкләнеләр. Менә Мортаза Ғубайдулланың аталарша арҡадан сөйгәнен
ул миңа дәрәҗәле исем биргәннән дә артык булганы хәтеремдә мине әтисез кешегә. Барганда да тыңлайым, кайтканда да тыңлайым. Телең булмаһа карга сугып китәр ине һине дигән сүзләре алып кайткан дәрәҗәмнән дә бик булып хәтердә калган. Бүгенге балкыштарымда радионың өлеше зур ди Зифа Нагаева. Айрым концертларын оештырганда җитәкчеләре хуплап, күтәрмәләп тора. Үзенчәлекле йырдары бер-бер артлы күңелдәрдә яулай. Уларда һәркемгә аңлаешлы хис-тойгылар, кисерештәр, халыксан моң, тәрән фикер. Халык күңелен җырларымда социаль тематика дибез бит инде. Алар янында йөреп, нинди тәмле сүзләрне ишетәм, язмышларында нинди үзгәрешләр бар, нинди кайгылары бар, нинди сагышлары бар, нинди шатлыклары бар, барысын да күрә-күрә. Радио хезмәтем аша бик якынлаша. Халык күңелен тирәнтен аңлый, тудырган җырларым үзләренә кире кайтып, мине канатлы иттеләр. Йырдарын башкаручыларда эзләп йөрәмәй иҗатчы. Улар үзләре уны килеп таба. Сөнки күңелләренә аваздаш, һүз менән моңдан коелган ул йырдар. Шуга да халык араһында бик тиз тарала. Йырсыны йырсы итә, иҗатчыны күтәрә. Дәррәү җырларымны килеп алды Хәмия. Үзе эзләп, элек аудио язмалар Үзәк базарының бутиклары дибез бит инде, бәлки генә киосклар утыртылган, сатыла торган иде. Минем ул вакытта моң студиясы чыгарган беренче аудио язмам Гомерләр зая узмасын җырлары гомеремнең күлләре, капка төпләрендә яшел үләннәр яңгырап тора икән. Булар Габдулхай белән икәүләп сораганнар, бу кем җырлый сезнең, бу нинди җырлар? Хәния алганда, шул ук көнне Уфадан кайтып китмичә, тыңлап карап, Шарыкка барып адресын алып, өемә килеп керде. Гади генә әйтеп ишек шакып, монда Зифа Нагаева яшиме дип. Менә бу туган йортыма дигән җырым инде бик күпләр аны беләләр дә инде. Ул инде мин дәваханада ятканда әнигә йөрәк өянәге булып, күчәргә туры килде, колхозга йортны тапшырып, миңа хәбәр бирделәр, мин кайтып җиткәнче ис сатылды. Мин шунда менә ятимсерәп калдың, әни туган йортым киткәч дип уйланып ятып язган җырым капка төпләрендә яшел үлән, ни хәлләрдә икән күрше күлән дип. Рәхмәт әйтүнең иң күбесе балакаем җырына булды. Радио дулкыннарыннан киткәч 5-6 котлауларда яңгыратып, бала кайгылары күргәннәрнең, бала сагышлары күргәннәрнең һәм бала шатлыкларына күмелеп яшәгәннәрнең күңел түренә менде дә утырды шул җырым. Аккыштар мәхәббәтенә әйтик. Күпме мәхәббәтле җаннар котлауларга сорап язып, Ришатны сөендереп, шул хәтле күтәрелде. Инде аннардан соң 5-6 җырым репертуарында урын алды. Шу каштардың мәхәббәтен юрагын инеп эдгән. Зөһрә бер вакыт беләгенә шаулап, гөрләп күтәрелде. Инде хәзер Зөһрәдән соң шалтыраткан бер җырчы бер вакыт кебек җыр кирәк безгә. Бер вакыт кебегрәк җыр биреп булмый алай ул. Бер ни дә тормышта кабатланды. Кешесенә эләкте. Зөһрә шартлатты. Бер вакыт кына Мәскәүләргә барып, бөтен мөселман дөньясына татарлашып калганда, җырлап мине иңнәремә тагын канат куйды. Аның аша бу җырыма яңадан үзем ашыктым. Бер вакыт кына зур тормышлар кышкан чаклар, бер вакыт кына. Вакыттың кадерен белә торган кеше Зифа Нагаева. Иҗат утында төндәрен янһа, көндез яңа йырдар өчен түл туплай. Башты эшләтер өчен тәнделә яхшы формула тотырга кирәк. Һәр иртәһен физик күнекмәләрдән башлай. Тимераяк, саңгы, скандинав таяктары, велосипед, тренажердар уның якын достары. Мин уйлыйм, безнең яшьтә хәзер дөбер шатыр йөгерергә кирәкми. Шуңа күрә менә мин 45-кә куям һәм талгын гына минем бөтен органнарым дип әйтимме, уятырга кирәк иртән эшчәнлеккә. Мин уйлыйм, бөтен организмыңны эшчәнлеккә көн буена, көн дәвамында эшчәнлеккә әзерләү дип атала. Минем өчен шулай. Иртәнге йөгерүләрем белән күнегүләрем бергә 1 сәгатьтән артыграк вакыт кирәк булып чыга. 10 еллап элек мин инде ул вакытта бик төрле яклап авырулар барлыкка килгән иде. Бигрәк тә йөрәккә операция дип салганнар иде. Операция өстәленә. Анан кайтып киттем дә мин. Утырдым, аштырып дәвалануга күчтем дә мин. Су эчеп кенә 5 елдан артык менә шушыны тоттык без иптәше белән. Әлдә без кирәк булса кайбер вакыт утырып алабыз. Берәр көн теге русча разгрузочный көннәр диләр бит инде. Йөгерү әлбәттә иртән, кич белән
җәйләрендә көзләргә кадәрле велосипед булса, әлеге вакытта кич белән скандинавка таяклары белән эшләп китәм. Саф һавада йөрим. Гомумән үзеңне тотарга тырышырга кирәк. Ул менә шуларның барысын эшләп тә, әгәр дә авызыңа керә торган ризыкны тыелгысыз итеп ашыйсың икән, син әллә нинди калорияларыңны ташлап төш. Ансы инде, әлбәттә, ансын тотарга кала. Әгәр бу тырышлыкларыңны үзең булдыргансың икән, аш-су белмәсендә дә күбрәк кеше ашат. Азрак үзең аша. Шулай дуслар. Сезгә дә шундый сәламәт, матур тормышлар телим. Минем бер кызык хылыкым бар. Үзем яратып ашаудан да бигрәк минем пешергән азыгымны балалар, оныклар, дусларым, якыннар яратып ашасалар, тамагым 2 3 туя. Баланны бик яратам. Баланың вакытларында балан җыярга яратам. 3 сәгать ярым духовкага куеп төнәтәм. Мин аның файдасын да, тәмен дә төшеннән башка белмим. Шуңа күрә мин төшен 2 тапкыр үткәреп, төрле пирогларга тәмле иттереп, җиләккә дә, шуннан соң кура җиләгенә дә, җир җиләгенә дә кушып, менә әле бүгенге рецептта инде балан белән алманы икесен бергә кушабыз. Минем әнинең хәтердә шуенга шикәр чөгендерен телемләп кушып, баланны куя торганнар иде мичкә. Менә шушы исләр әле булса минем танавымны кытыклап тора. Безнең өйнең ишеге бер вакытта да ябылып та тормады. Элегрәк вакытларда интернет белән хәзер күбрәк эшлим, Татарстан, Башкортстан җырчыларына интернеттан җырлар җибәреп аралашабыз бит инде. Мин өйрәнгәнмен тере кеше белән эшләргә, тере аралашып. Минем өйгә Башкортстан артистлары да, Татарстан артистлары да күп санлы гел килеп, җырларымны алып, бергә шәйләр эчеп, бергә тәмле пироглар ашап, аралашып, җырлашып өйрәнгәнбез. Шуңа азрәк кенә кытлык әлеге вакытларда иш пешеп тора. Менә ишлеге әзер булды. Гаилә коты бит менә ишекне ачып килеп кергәч тә өй җылып, бигрәк тә җанны җылытканы аш-су белмәсеннән әнки пешергән ризыклар исе танауны кытыклап торулары. Менә шушысы инде, аны берни белән дә алыштырып булмый. Күп вакыт бергә әзерлибез, бәләкишләремне өйрәтергә тырышам. Бәләки кызым 5 яшьлек. Малайлар инде минем зурлар, оныклар хәзер. Зурысы минем паспорт алды, 14 яшь булды улыма, 8 сыйныфта, кызымның улы 6 сыйныфта укый. Алар рус телләр инде хәзер тырыш, эшчәндә булырга кирәк, өлгүр булырга кирәк. Шуннан соң яшьләрне яшьләрчә аңларга тырышып, менә минем оныклар белән уртак тел табар өчен бит алар телендә әзрәк кенә сөйләшә дә белергә кирәк инде. Минем оныкларыма бик яратам, мин берәр телефонда белеп алар чакланып кирип китсә, аккаунтларга, ниндидер шуннан приложениеларга, алар инде мине ни дигән булалар үзләренчә, о, безнең нәни крутой, анда да кергән, монда да утыра, Инстаграмда да, контактта да дип, шулай иттереп, минем дә күңелне табып куйган булалар. Мен хатын кызның роле тормышта biz үзебезне бәхетле итәр өчен тумагандыр. Без кемнедер бәхетле итәр өчен. Кемнәрнедер бәхетле итәлсәк, без, димәк, без үзебездә бәхетле булабыз. Хәзер моны духовкага куябыз инде. Менә шулай иттереп, тәмле иттереп ашарга язсын. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тәмле итеп пешсен инде бу. Сөйлер шоқлар бір вақыт. Элегрәк әйткәннәр, роскош дип, чынлап та машинаны шулай диде бит. Машиналы кеше ул теге бик бай кеше. Хәзер ул чынлап та необходимость дибез рус телендә кирәкле. Минем йомышлар әле берсе көн дәвамында менә Уфаның авылында торам бит, Нижегородкада, шуңа күрә миңа бик ошый. Үз йортым белән рәхәтләнеп, һәм нишәмә кирәк, шул көенә йомыш белән чыгам мин. Барыгызны да үткәрәм, исән сау йөрегез дип китәм. Чөнки юл бит ул, ул синең иңдәге сукмак түгел. Балалар бакчасына йөрим, аннары балаларны берәр кая алып китергә, авылга алып кайтам мин аларны. Алар әллә кем булып утырып кайталар нәнәйнең машинасында, нәнәй белән дигән булып инде. Шоқлар бір вақытта, кешеләргә кирәк вакыт, бір вакытта, бір вакытта. Балаларым иң зур ижад емешете Зифа Нагаева. Улы менән кызы музыка мәктәбендә шөгыльләнгән, моңдары ла, һәләттәре лә бар. Тик сәнгатьтән алыс һөнәр хайлагандар.
Светлана косметолог, Эльвир һыу селтәрҙәре үткәреү буйынса эшҡыуар. Ейән-ейәнсәрҙәренә лә күскән музыкаль һәләт. 4 йәшлек София сәхнәләге өләсәһенә оҡшарға тырыша. Минем бөтөн булган төймәләрне, матур, менә ҡолаҡларға нәрсә, ҡулларға кия торған бөтөн әйберләрне кия дә матур итеп моңа бар. Мин ҡолаҡ салам, жырлай София. Иделдә дә моң бар, Радмилымда да моң бар, йәшләр шәрәк кыланышларында, алар миңа күрсәтәм дип кенә эшләмим, алар шулай итеп ыңгыр-мыңгыр ваҡытта мин ҡолаҡ салам, тыңлайым. Бәхет дигәндә әнә иркә жырлаған жырҙағыша инде, кисәкләп жыйылған. Мин холҡом белән бик үҙсүҙле кешемен. Артыҡ ныҡ зур бурышлар ҡуям үземә, артыҡ зур маҡсатлар ҡуям һәм аларны яулаған ваҡытта йөрәккә бик ауырлыҡтар китергәләдем. Шуңа күрә шәхси тормошомда да андай кискен боролошлар булды. Беренче иптәшем белән 23 ел йәшәдек. Аллаға шөкөр, бик зур рәхмәтләр әйтәм. Җир ҡуйынында, ауыр туфраҡлары җиңе булсын, алма кеүек 2 балам. Һәм шул аралыҡта ауырлыҡлары, шатлыҡлары белән балалар белән бөтөн иңгә салған, иңсәләрдә күтәргән йөкне алып китеп барганда, ижатымда иптәш тә кирәк булды. Шәйхинуры менән яҙмышын бәйләгәнгә лә 15 йыл ваҡыт уҙып киткән. Тормошонда таяныс, ижадында терәк ул. Донъяны бергә бик күп ҡорҙоҡ, ауылда йортлар салдыҡ тағын без аның белән. Бөтөн хужалыҡны аның ҡулында. Мин менә күпме гастролләрҙә йөрөйөм, автобусларда, ниләрҙә. Өйөмнән ултырып китәм, бөтөн әйберемне төйәп. Бөтөн ашамлығы, сауыт-сабасы, артистларға нәрсә кирәк барын да белә, алып сығып китә. Өйөмнең ҡапҡа төбөнә килтереп төшөрөп, мине менә шул 15 йыл дәүерендә жияүҙе атлатмады. Ул шул хәтле ҡырыс кеше. Жырны язам, иң беренче тәнҡит шул бит инде. Тыңлай да, тәгәрәп, йәшләр бөтөнкө дүрт, бөтөн халыҡ жыҡлай күршетәрәк, без шулай икәү хыялланып ултырабыз. Жыр жылата инде, ушы китеп минем жырларға мөкиббән, шул минем жырлар дип, инде мин аны хәтта гәзитләргә интервью биргәндә шишенеп сугышырга әзер булып 15 ел йөрдө инде. Алдан менә жырып йөрдө инде. Зифа Нагаева йырҙарына иһә әрһеҙләшеп юл ярырға тура килмәй. Уларҙы ҡаршы сығып алалар, сәхнә түренә күтәрәләр, унан бигерәк күңел түренән урын бирәләр. Ижадсы был популярлығы менән файҙаланып, ишектәрҙә тибеп басмай. Диңгеҙ ярҙарында виллалар талап итмәй, хатта саҡырып торһалар да, күрше республикаға китеүҙән баш тарта. Үҙ туған ерендә, 2 туғандаш халыҡтан рухланып, илһам алып, баҫалҡы ғына ижад итә бирә. Дан шөһрәт менән маҡтаулы исемдәр уны үҙҙәре эҙләп таба. 2020 йылда Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, Татарстандың атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре исемдәренә яңыһы Башҡортостандың халыҡ артисы тигән тағы ла мәртәбәлерәге өҫтәлде. Зифа Нагаеваның халыҡ алдында бик популяр жыры бар. Сағышларға кемдә түзә, бәхеткә түзеп ҡара. Дулҡынланып, ғорурланып, зур бурыш йөрәгемдә, күкрәгемдә сезнең алда зур, илем алдында зур жауаплылыҡ белән басып торамын. Бу алған, яуланған бәйә минеке түгел. Күп милләтле Башҡортостанымның халҡы ижатыма биргән бәйә. 20 йылдан ашу тарихы булған Юлдаш радиосының, аның җитәкчелегенең, коллегаларымның хезмәтемә биргән зур бәясе. Айрыша әйтәсем килә, туган ягым Ауырғазы районының, аның хезмәт сөйгән халҡының бүгенге булдыҡлы җитәкчелегенең зур ихтирамы, зур бәясе. Беребез өчен беребез кирәк, бергә барыбер җиңелерәк. Бәйрәм белән, с праздником вас! Ғөмөрөмнең шушы булмышына, шушы бейеклегенә, шушы дәрәҗәсе көннәренә килеп җиткенче төйәгән олы сандыҡ халҡым күңеле. Мине кеше иткән сандыҡ. Мең рәхмәтләр. Менә шушы бейеклек өсөн. Сәғәтләрне кире бороп булмай, ваҡытларны булмай туҡтатып. Без үтәсе ғүмер, без үтәсе. Без үтәсе ғүмер, бер үтәсе. Ҡалсын җирдә матур эҙләребез, кеше күңелендә сүзләребез, көйләп, жырлап, моңлы жырларны ҡаршы алып килер йылларны. Ғүмерне йәшәп китик, балҡып. Ғүмерне йәшәп китик, балҡып.